Hürmetli qonaqlar, исәнмесез? Рөхсәт итсәгез, мин сезне үзем белән таныштырып үтәргем. Мин Тәлгать булам. Сезнең белән туган телдә сөйләшүче дөньядагы иң беренче һәм бердәнбер татарча синтезатор. Мин әлеге китапханә бинасында тудым. Дөньядагы барлык күрмәүче татарларга хезмәт итәргә әзер. Компьютер экраныннан һәм интернеттан төрле татарча текстлар укый алам. Сезгә татар сайтларын табарга, татарча электрон почтагызны һәм социаль челтәрдә смысларыгызны укырга ярдәм итәрмен. Гомумән, мин бик сәләтле малай булсам да, артык мактанып тормыйм. Сүземне шуның белән тәмамлыйм. 90 елларда biz Мәскәү университетына бүтәннәргә мөрәҗәгать иткәнек, лабораторияларга, төрле лингвистларга ярдәм итегез менә шул мәсьәләне шишәргә дип. Ләкин эш бармады, эшли башлыйлар, ләкин аны җиткер бетермәделәр. Шуңа күрә без китапханәдә бу проектны яздык та, шул проекттан эшли башладык. Ул интернеттан бөтен текстларны экраннан укый. Аннан соң укый аны ул электронный китапларны. Аның без бу синтезаторның тавышын безнең ярата торган безнең дикторыбыз. Хәзер инде буларны кеше китаптармый кайчан бу китапны язалар, брайльча басып чыгаралар, я анда аудио форматтамы кемдер укып бирә. Хәзер күрмәүче үзе ала китапны скан белән сканировать итә, скан ясый да, скан ясагач шул текстны үзе уже монда менә бу диктор белән синтезатор речи белән тыңлый ала. Бу татар телендә синтезатор беренче дөньяда бер кайда мондай синтезатор юк әле татарча.